Достар, туганнар, дәвам итәбез. Инде безнең студиябызларның кунаклары бүген Азат һәм Алсу Фазлыевлар. Азат, Алсу, менә шундый сорау бирәсем килә. Менә балаларыгыз да бит инде чип-чиста татарча сөйләшәләр. Һәм менә бу тәрбиядән киләме, өйдәге мөхиттән торамы? Менә моның сыры нәрсәдә? Әллә инде серләре юк, без өйдә гел татарча гына сөйләшәбез. Шаккаткыч та әйбер түгел, әйме? Бер карасаң, кайберләр өчен бу әллә ничек тоела теге татарча сөйләшү мөһим түгел, русча сөйләшсен, инглиз телен өйрәнсен, татарчасын өйрәнер әле бер кайчан дип әйтүчләр дә бар бит. Без төзәтеп куябыз аларны. Әгәр дә, алар безнең кичкенә бала рус балалар бакчасына йөрде, ерак Кытайда. Бүтән җирдә юк иде дип әйтәсем килә. Бит рус балалар бакчасына йөргә туры килде. Шуңа күрә бүтән аралаша торган балалар да русча сөйләшә торган иде. Кайчакта онытылып китеп русча сөйләшеп җибәрә ул. Без аңа әйтәбез, өйдә татарча гына сөйләшәбез. Бу саган атлап кирдең, татарча гына сөйләш. Безнең өйдә татарча гына сөйләшү. Авылга кайтсалар да бабайлары русча сөйләшә, әйтәм, бабай аңламый безнең русчаны. Ник аңлый бит, ничә нәрсә әйтә? Без русча сөйләшкәч инде бабай что дип әйтә. Шундый кебек авылда да бүтән җирдә безнең Аллага шөкер, ул яктан теге бик сөенәбез аларны татарча да белгәннәренә. Балаларыбызның исемнәре ничек әле? Аяз һәм Ильяс. Менә бу яктан да бик әйбәт ди. Менә шулай милләтне, үз милләтеңне ярату, шулай милләт парварлыкка керәдер инде бу балаңа саф матур татарча исем кушу, әйме, татар исеме. Чөнки әллә нинди экспериментларга баручылар бар бу. Әллә нинди исемнәр кушып бетерәләр. Нинди генә исемнәр кушмыйлар. Менә мин мәсәлән үзем малайларның исемнәрен бузганнарын яратмыйм. Менә кыскартып әйтәләр бит инде яшьләр, әйме, теге Нурсултан мәсәлән, Нур дигәндә иманнарын үскәрәм. Менә бу исем куюда кайсыгыз активрак катнашты? Әтисе. Сәгез иде азаклы ди. Гарур кыяфәт белән. Искә төшерәм әйтәм шуны. Булды инде безнең башта беренче малайга исем сайлаганда. Китапларда инде исем мәгънәсе дә русчада язылганда җиңелчә булсын, үзебезчә бит, хаталар китмәсен. Аннан соң шулай сайладык. Һәрберсен минемчә исемнәре үзләренә теге туры килеп тора. Малайларның шуңа күрә Алсу әле әйткән булган теге кичкенә вакытта инде теге Аяз исемен куштырырмын дип нәрсә балаларны шуңа күрә. Мин әйткәнем бар. Аяз исемен аңламыйдым. Ни булып? Шулай дип әйткәнемне хәтерләйм. Гомумән менә теге әлбәттә без бит инде ата-аналар балаларны тәрбиялибез, ничектер теге гомуми тәрбия бар бит инде, ул теге кешелекле булырга име, улар белән ничек сөйләшергә, анда хөрмәт итәргә. Менә милли яктан, милләт ягыннан һәм аерым ниндидер тәрбиягез бармы? Менә аңлатып, шул туган як, туган тел, татар гадәтләр турында. Әлбәттә без бай берне алып барабыз, әйбәт. Ул инде менә сез әйткәнчә телне онытмаудан, телне югалтмаудан беренчедән башлана. Әлбәттә без балалар белән өйдә әйткәнемчә татарча сөйләшәбез. Һәм нәрсә әйтик, гореф-гадәтләрне алар барсыннан да теге Аллага шөкер, ул әнидән килә бит, нәбит. Нинди генә бәйрәм булса да, әни кеше баланы ничек әзерли, әти генә кешедән түгел, барбер әни кешедән күп әйбер тора. Аллага шөкер, Алсу ул яктан безнең бик балаларны тәрбияли, ул яктан бик дөрес итеп алып бара. Мен теге бераз гел эштә булгачтан бераз күреп тә бетерим дирәбит балаларны, шуңа күрә Алсу яктан Алсуга мин рәхмәтле. Алсу, Алсу. Мин әле кичкенә вакытта малай балалар бакчасыннан кайта инде русча сөйләшеп җибәрә. Улым, син мин әйтәм, татармы, урысмы? Уйлап тора да, татар ди. Башта аерып бетермиләр теге урыс татар дигән әйберне. Хәзер инде татар. Бала чактан уку, менә шушы төшенчәне әйтеп торсам инде, алар шунысын. Аннары Алсу инде аңлавыбызча күбрәк тәрбия таягы синең тарафтан төшә икән балаларга. Менә балалар әле кичерәк вакытта, үсә башлаган вакытта гына берәр хәтерләмисеңме шундый кызык мизгел, әйтик анда малайларның биргән иң кызыклы сораулары. Алар бит кызыксынучан булалар бит инде теге. Монсы нәрсә, тегез нәрсә, монсы ни өчен булай? Андай сораулар истә юкмы? Андай сорауларны көн сайын бирә. Әллә бирә. Мәсәлән, кызык сораулар, алар ул сорауларның җавапларын да беләләр инде. Хәзер инде андай кызыклы сораулар
bir küp bireler indi sıra bireleri elek onu iki yaktan iki abisi abi babası var indi iki yaktan da mısı kimniki soň nişik etiniki şulay soň butal altırganlary indi mene şunday kızık sıralar bergenlerini hatırlayayım indi abi babalaryň oyur almylar küp bulgaç Qaysi yaqtan ekenligini mi? Rayonlarını butydyrganlary indi Azat ýagy, Etne ýagan, menin Baltaş ýagym butyylary şegele dip awullaryny mısı niçin şulay atala, niçin şulay kuşer dip atalasyň dip meňe kızykly sorawlaryny berýärdirganlary. Häzir indi üstüler bütün sorawlaryny da oňaýlar. Hele olar kızıksınalar. Mene siz üskende telefon bar idimi? Hele oğlum sen Yoksuz. şokatalar. Nişik yaşadığınız sonsuz telefonsuz, nişik yaşadığınız kompütersuz. Mene oğlum yaşadık indi. Biz Allah aytkaç da kış günlerinde çıkarıp jiberiz uramga. Biz alar bizning mene etiyanda ev ýagynda tursalar da çıkıp gider uramga. Irte bilen çıkıp gitip kişbegine koyturan mümkindir. Anda tege eberler yok. Hayvan karyalarında kütü ansı ol alarga bulra tiş. Alar mene hazır ýoňaýyny koya karşı ide karşı uzma disek, kosundagına. Yok. Awulga diler. Awulga. Alar için awul. Awulga karata mehabet de uýanga betinde bar. Әйе, безнең аның улысы инде безнең бигрәк улы кешеләрне күрсә инде юлда чәчәк сатып торганнарның апаларының менә базарда сатар бит берән сатсар бөтенесен сатып алдырып битереп безгә шулай кайтып китәбез. Subhanallah. Теге уланды яктан әйбер безнең бик теге уйландыра торган. Менә бит менә уйлап карасаң, менә Алсу син бер үзең менә шу эш ират арасында ничек җиңеп битерәсең син аларны? Каян көч аласың? Rəti vardır indi. Bir özüm turam indi bire. Bir kızçak alıp qaytasy bilmiyorsun? Böyle kolay çıkıyor. Bilmem diye. Artist balası bit indi ol bütünlüğ başka kişi bulup usadır diye oyluyum men. Çünkü ya Etiyani haman gastrolde ya Etiyani'ge iyerip bırak oya konsertlerine çıkıp gitəsiz, yürütəsiz müzikiz bilen bağlarınızla. Olup barga tırışabız. Mında Qozan teresinde bolganda olup barabız sahne ortalarında indi bulalar yirak yollarga elbette alıp çıkıp bolmay. İşinin awırlygyn işlep alganyny bilip görüpsinler diýip. Bizning күргә тиешләр әйбет. Әтияне кайда ярый? Әтияне нәрсә эшли ул? Теге җырлап кына җөрү. Теге кеше дә уйлый бит, нәбит балалар да уйлыйдыр бәлкем. Җырлап кына нәрсә инде. Ничек авырлыгын белсеннәр. Ансатқаны уйлыйлар. Концертка иртә белән килеп, кич белән гәхәтле көтүнең дә нәрсә икәнен белсеннәр бөтенесендә. Без шуңа күрә иртәгә тырышабыз. Күребезсеннәр. Теге җиңел килгән әйбер түгел икәнен белсеннәр. Киләчәктә балаларыгызның тормышлары сәнгать белән бәйләүләрен теләр идегез менә. Җырчы булып китсәләр яисә бренди сәнгать эшлекләре булып. Без каршы түгел әйбет. Әйе. Без каршы түгел, үзләре нәрсә сөйлиләр, теләкләре. Бар mısın indi менә? Күренәме? Сәләтләре ачыламы? Сәләтләре бар. Сәләтләре бар. Ләкин Алмайны әйтеп тә куйганы бар. Без әйсезне булайда күргән юк. Безнең дә хатыннар балар. Biraz бүленеп торабыз, дәвам итәрбез. Михалларыгыз бар sən xərilisiniz. Привет, привет. Пережиттегизме? Ай, Алла шükür. Selam, selam. Не грусть никогда, все нормально. Şekerleriniz. Ooo, менә. Ақтан сәлем, сәлем, Мирзайнов. Рахмат. Рахмат барсан. Normal mi? Sen bu kadar için özlemişsin. Давай меню фразını öğretmeniz. Ничексің бәбейсі? Sen? Sen de Құтта болды ені? 6 ay. Самиха көңілі деген. Әкіртім. Әлі ери башлағаш. Urban'ın üniversitede hazır. Sonra kaşımıza ne gerekiyor bizge? Vallahi tabii. Bizde var ya, ama çok koyrak yere gelen. Ben dinledik mi? Bizden bu vakitte ayıpta kadar bize atırız herhalde. Памирка получала алып мені. Evet, кстати, точно планетным самым. Қойда орамда ма шыр? Yo, искусственный onda студия bize koyuyorlar. Anetine bırak pişmaklamışım da. Yarar. Buna yakışık kredi kendim ben de. Şunu da vakitte. Сырт калырга. Из başına. Дурак. Инициатива, как говорится.
Neçə yıl burada yaşasınız? 13 yıl yaşayız. Ay балаларыбыздын характерлары белән соң. Karakterler şu oynuyorlar, ikisi de oynuyorlar, şayarlar. Безнең кыз 1 яшькә хәтле акырды. Aha. Хәзер 3 яшын тутырып килә инде. Менә переходной инде нәрсәсе башланды инде. Тиеш дөнья турга җитә. Сез су ашарга туалет 12ләрсез йокларга китмәгез. Аларынан tanışanlar bizniki de şulaydı. Kichkinasi особенно. Начальник edi. Безнең бит әле әтәч елында һәм козерог. Менә все аның чалыра тиеш. Бөтен нәрсә аның чалыра тиеш. Аналар tanışanlar. Танып калабыз. Характер дигән нәрсә бар. Anasını aşağıdan indi, anasını aşağıdan deyin. Я ана салды. Fazlıyım. Haydi. Koy tamak uçunda. Neşe sayarlar kendiniz. Хейтерлар. Язалар. Китәләр. Devam etiriz efirimizni, әңгәмәбезне, студиябыз кунаклары Алсу Азат Фазлыевлар һәм әйдәгез инде иҗатка да кирип чыгыйк. Иҗатта нәрсә белән янасыз, яңа җырлар әзерлисезме, клиплар төшерәсезме, аранжировкалар ясаламы? Яңа программалар языламы? Һәм шуңа өстәп аерым сорау Алсу сиңа. Кайчан соң тапкыр җыр яздың? 2 günlük. 2 көнлек. Yazdırdım. Юк, Yazdırdım. Үзең язганың бармы? Özüm yazgan, soңгы yıllarda yazgan çınlап Ни әйтәм. кая китте ул? İlham koyada koştu. Азат! Вакыты Йоклама, илһам качты ди. Илхамга мен гаепмидим. Илхамга әйтегез. Юк, чынлап турып соңгы вакытларда минем һеч кенә вакытым юк. Мен шул хәтлектәге минем юк вакытым, аңа буш вакыт кирәк. Элек вакытларым күп булгандыр. Аблай Декретка чыгыра кирәк шуның өчен. Ой, белмим. Вакыт вообще юк. Аблай җырлар бик күп иҗат итәбез. Бик күп җырлар, яңа җырлар алабыз. Менә 2 җыр иҗат яздырдык, 2 көнлек кенә. Аннан соң тагын әле яздырмаган бик күп җырлар бар. Яңа авторлар да бар безнең инде хәзер эшли торган. Аннан соң клиплар төшердек, 3 клип төшердек быел. Дөгалы юл дигән Азат җырга төшерде инде. Бик матур гына җыр килеп чыкты, бик яраталар җырны. Аннан нинди рәхәт бит ул безнең өебез, бәлки күргәнсездер. Бу пандемия вакытында рахмәт китереп ясадык без аны. Аннан соң инде тагын бер клип төшердек, әле ансын чыгармадык. Яңа җыр булып көтеп тора үзенең чиратын. Тиздән чыгаралар берсе. Азат, Алсу, менә әйтик, күп кенә җырчыларның эстрадада үз урыннары бар. Әйтик анда иң моңлы җырчы анда, шул лирик җырчы әйме теге, дәртле җырчы. Менә сезнең эстрадада урыныгызны ничек тасвирлый аласыз? Сез эстраданың ишныкта Biz эстраданың Булгар радиосы милли премиясында әйтелгән үзенчәлекле дуэт дип. Evet, ул ягы да бар. Без эстрада иң охшаш парлы дуэттер дип әйтәсем килә. Шул менә бер матбугатта укып та чыккан идем. Сезне хәтта кибеткә кергәндә дә ошаталар икән. Кибеткә кергәндә дә ошаталар? Ошаталар да. Шуңа күрә иҗат буенча туктамыйбыз. İjat planlar zordan bizning яңа программа әзерләнә. Бу программа мондый программа, мондый афишалар татар эстрадасында әле булганы юк. Мондый реклама булганы юк. Махсус кешеләр эшли бу программа буенча. Шуңа күрә Алла бирсә көтегез. Үтә дә китәш. Заинтриговали ишин, нинди нәрсә була ул афишалар, нинди программалар була шул хәлләр? Пока әйтмибез әле. Әзерлибез. Кызык булды. Заинтриговали. Уже бер өлешен эшләдек инде. Әз генә өлешен эшләдек.
Bizning o'zimizning Татарстан артистлары белән олай читтән. Yok artistlar bilan tugul. Ha, ishli отдельный кешеләр бөтен афиша буенча отдельный кеше эшли, рекламный ролик буенча отдельный кеше, бөтен нәрсә буенча, программа буенча постановка бөтен нәрсә. Ошо буга тийиштейми? Бу жаваплылык. Biz үзебез менә Ярый. Менә бар безнең Татарстанның атказанган артистлары бар, эме менә шундый. Булар әле. Иртәгә бу сольный концерт. Җырып чыгабыз аны. Бурат иштебез инде. Продукт әзерләргә кирәк. Тем более хәзерге заманда. Тем более дофига сез. Бер-берегезне уздарга кирәк. Ну менә бусы точно икенче төрле. Точно.